Фатих Әмирхан урамындагы 28-30-32 йортларның ишек алды. Узган ел иң күп тавыш җыйган урыннарның берсе. Аны бу тирәдә яшәүчеләрнең 25% сайлаган. Шуңа безнең ишек алды программасы буенча төзекләндерү эшләре монда быел беренче чиратта башкарыла. Узган ел без гаилә белән безнең двор өчен тавыш бирдек. Монда балаларга уйнарга урын юк иде. Шуңа күрә без башка дворга, уйнарга бардык. Хәзер монда яңа асфальт салына, тиздән ял итү урыны булачак. Яктырткычлар да кую каралган. Эшләрне көзгә төгәлләргә ниятлиләр. Юллар бик оламай иде на самом деле. То есть шухырлар бар әйме. Машина куярга урын юк иде. Основная проблема была безнең инде. Хәзер с новым асфальтом урыннар появляются, то есть кармашки появляются. Минем 3 балам бар. Спорт бик яратабыз. Спортивныйлар, площадкалар калдырса, без бик шат булдык. Ишек алдын төзекләндергәндә бу йортларда яшәүчеләрнең теләк тәкъдимнәре исәпкә алына. Иң еш очрый торган 3 мөрәҗәгать: балалар өчен уен һәм спорт мәйданчыгын булдыру, парковканы киңәйтү. Монда исә тагын 31 машина кую урыны ясалачак. Үзләренеке тәртипкә китерелгәч, монда яшәүчеләр хәзер күрше ишек аллары эчендә тавыш бирә. В этом году голосовали, вот уже соседний двор, чтобы поближе тоже было. Хәзер 2145 ишек алдыннан киләсе елга яңартылачаклары сайлана. Бер кеше бер объект эченә тавыш бирергә мөмкин. Аларны иң күп җыйган 200 урынны беренче чиратта тәртипкә китерәчәкләр. Соңгы 3 елда безнең ишек алды программасы буенча 3000 артык ишек алды төзекләндерелгән. Есть 3 критерия, по которым дворы отбираются в программу. Безнең ишек алды программасына керсен өчен йортның 2014 елга кадәр төзелүе кирәк. Соңгы 10 елда ишек алдында ремонт башкарылмавы һәм асфальт катламы начар дип бәяләнү шарт. Үзең теләгән объект өчен 31 майга кадәр тавыш биреп була. Адресы экранда күрсәтелгән. Алия Сабирова, Ләйсән Сәетова, Яңа Гасыр каналы.